Районда барлыгы 16 меңгә якын сайлаучы теркәлгән. Бу сайлауларда җирлегебездә 30 сайлау участогы эшли. Аларның 5-се район үзәгендә урнашкан. Сайлау участоклары иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Алдан хәбәр ителгәнчә, гражданнарга 11-12 сентябрь көннәрендә алдан тавыш бирү мөмкинлеге дә тудырылды. 11 сентябрь көнне башланып киткән алдан тавыш бирүдә райондашларыбыз активлык күрсәтә. Мөслимдәге 1936 санлы банк сайлау участогында барлыгы 1216 сайлаучы теркәлгән. Участокта сайлаучыларның активлыгы күзгә ташлана. Беренче 3 сәгатьтә 150-дән артык сайлаучы тавыш бирергә өлгергән. Халык бик актив килә. Яшьләр дә, пенсионерлар да менә иртән иртүк бүген уже 8 тулганчы безне көтеп торалар иде. Без аңа бик сөендек. Һәм инде менә 3 сәгать эчендә 150-дән артык кеше килеп сайлап китте. Аларның инде бүген җомга көнне килүләренең дә сәбәпләре инде күбесенең инде авылга кайтып китәбез диләр һәм киткәнче инде сайлап үзләренең гражданлык бурычларын үтәп китәбез диләр. Оешмадан бик күп киләләр кешеләр. Участокларда саклану чаралары да күрелгән. Социаль дистанция саклана, килүчеләрнең тән температурасы үлчәнә, битлек, аерым ручка тәкъдим ителә. Алдан тавыш бирүчеләр арасында коронавирус авыруыннан саклануны сәбәп итүчеләр дә бар. Беренчедән җомга көн бүген. Икенчедән минем кулым җиңел. Өченчедән мин коронавирустан куркам. Һәр вакыт сайлауларда актив катнашам. Быел да менә сайлауларга килдем. Шир булу сәбәпле бик күп кеше җыелмасын өчен алданрак килергә булдым инде бүген сайларга. Үзебезнең илебезне, Татарстаныбызны яратканга күрә сайларга килдем. Мөслимдәге 1987 санлы октябрь сайлау участогында барлыгы 1196 сайлаучы теркәлгән. Комиссия членнары әйтүенчә, биредә дә сайлаучылар участокка актив килә. Алдан тавыш бирүгә безнең участок бик нык әзерләнде. Һәм иң яшь сайлаучыга, иң өлкән сайлаучыга, туган көннәре булган сайлаучыларга безнең махсус бүләгебез каралган. Әлеге бүләкләрне без 13 сентябрь көнне сайлау участогында тапшырырга планлаштырабыз. Халыкка уңайлык тудыру максатында күп фатирлы йортлар ишек алларында күчмә сайлау пунктлары эшләячәк. Участокка килә алмаучылар һәм өлкән яшьтәге гражданнар комиссия членнарын өйләргә чакырта ала. Әлфинур Нагманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.